Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасы урын алды. Район яңалыклары белән сезне мин Гөлназ Вахитова һәм безнең иҗат төркеме таныштырыр. Алар хакында кыскача. Изге гамәлләрнең исәбе юк. Шәмәрдәндә игелек Саба үзәге ачылды. Алтын көз белән бергә Кабак бәйрәме килә. Быел бу тамаша районыбызда 21-нче мәртәбә үтте. Автобабай 2024 бәйгесендә өлкән яшьтәге иң яхшы шоферлар ачыкланды. Тәрбияче, галимгә тең һөнәр иясе. Бүген алар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Шәмәрдәндәге яшьлек яшьләр үзәгендә игелек Добро Саба үзәге ачылды. Бүгенге булгавыр заманда өлкәннәребезгә һәм гомумән тормышта авыр хәлдә калганнарга бу үзәк волонтерлары якыннан торып ярдәм итәчәкләр. Бу хакта Әлфия Мөбаракова сөйли. Шәмәрдән яшьлек яшьләр үзәге базасында игелек үзәге ачылды. Әлеге үзәк республика һәм районыбыз халкына ярдәм итү, аларга авыр һәм кирәк чакта булышлык күрсәтү өчен оештырыла. Без инде моңанчы да эш алып бардык, күпмедер дәрәҗәдә алга таба да барачакбыз. Шушы халыкка, районга, республика кешеләренә ярдәм итү буенча ярдәмнең инде мәгънәсе аның күп төрле. Менә шушы үзәк, шушы бөтен район буенча шушы игелек направлениесен алып барачак дип әйтергә кирәк. Безнең инде министрлык тарафыннан шундый бурыч куелды. Сез барыбер эшне алып барасыз. Аларны менә шулай итеп центр шикелле итеп ачып, бер үзәккә туплап, алга таба шундый форматта эшләргә безгә тәкъдим иттеләр. Әлеге тәкъдимне яшьләр эшләре һәм спорт бүлегендә эшләүчеләр бердәм кабул итеп алдылар һәм алга таба да районның бөтен волонтерларын бергә туплап эшне җайга салачаклар. Шушы добровольчествоны, волонтерствоны тагы да җәелдереп, безнең инде хәзер районда ачыла шушындый добро центр, игелек үзәге, Добрые Сабы, игелекле Саба дип аталачак бу. Кемгә ярдәм кирәк? Кемнәр ярдәм итә ала үзләре, шушы центрга безгә мөрәҗәгать итә алалар. Бу мөрәҗәгатьләр барырга тиеш Добро.ру сайтында. Шуңа күрә менә бүген безне кемнәр ишетә, кемнәр тыңлый, кемнәр күрә. Мин инде бөтен халыкны Добро.ру сайтына регистрация итәргә чакырам. Һәм безнең белән бергә эшләргә чакырып калам. Кайчандыр үзе волонтер булган, кешеләргә бик күп игелекләр кылган. Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Альберт Вәлиев та шушы үзәкне ачканга куанып бетә алмый. Бездә инде изгелек үзәге ачылып китә. Мин үзем дә инде шушы эшкә кадәр 8 ел буе яшьлек яшьләр үзәгендә эшләп килдем. Шулай ук волонтер эше белән шөгыльләндем. Без инде шушы елларда гына бик күп проектлар гына, бик күп кешеләргә ярдәм кулларын суздык. Әлеге вакытта да безнең Шәмәрдәнебездә ул эш бик әлеге вакытта да безнең ул эш дәвам итә. Безнең инде өлкән волонтерларыбызда СВО бик күп ярдәмнәр күрсәтәләр, маскировочный сетлар бәйлиләр, шулай ашлар ясап җибәрәләр. Шуңа күрә дә безнең хәзер инде үзебезнең үзәгебез бар. Сезнең барыгызны да шушы үзәктә көтеп калам. Үзәкне ачу тантанасында Казаннан килгән белгечләр дә катнашты. Шәмәрдән волонтерлары алдында торган мөһим эшләр, бурычлар хакында сөйләнде. Игелекләрнең, рәхимлекләрнең чиге юк. Районыбызда эшләп килүче Хаят оешмасы да үзенең матур эшләре белән макталып килә. Әлеге үзәкне ачу тантанасында Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов һәм Хаят оешмасы җитәкчесе Гөлнара Фатхрахманова үзара килешеп эшләүгә кул куештылар. Безнең бүгенге көндә инде соглашение, меморандум без ике организация арасында төзедек. Ул соглашение буенча киләчәктә без шул яхшылык эшләрдә, изгелек эшләрендә без бергә эшләргә ниятләнәбез инде һәм бер-беребезгә шул вопросларда төрле консультативная поддержка ясарга. Менә мәсәлән безнең кызлар бит инде хәзер оештыралар системада бөтен регистрацияларны. Безнең бөтен хезмәттә булган кызларыбыз шунда регистрация үтеп, киләчәктә аннары бөтен новостной контент белән безнең белән бүлешеп, бөтен конкурсларда бергә катнашып, күбрәк изге эшләргә бергә шуны ниятләндек инде Ирек Рамазанович белән. Хәерле сәгатьтә дибез. Районыбызда оешкан игелек үзәге игелекле эшләре белән игелекләндерсен. Быелда сентябрь айының кыяшлы көнендә район үзәге Байлар Сабасында Кабак бәйрәме гөрләде. Иртәнге сәгатьләрдә үк майданга Кабак бәйрәмендә катнашучылар һәм аны тамаша кылырга теләүчеләр агылды. Тулырак Гөлшат Галиакбарова сөйли.
Саба районында яшәүчеләр сентябрь айын иң беренче чиратта кабак бәйрәме ае дип көтеп алалар. Хәер, бәйрәмгә әзерлек алдан ук тотына. Иртә язда ук иң яхшы дигән кабак орлыклары хәстәрләнә. Язгы кыраулардан, салкыннардан саклап кына аны үстерү процессы башлана. Гадәттә кабакны үстереп җибәрәбез дә, аннары искә төшкәндә су сипкәләп торабыз. Яхшы һава торышы булса, үзе үсә ул дип эш беткәнгә дә саныйбыз. 21 сентябрь көнне Байлар сабасының үзәк мәйданы иртәнге сәгатьләрдә үк гөр килеп торды. Фотозоналар корылды, күргәзмәләр тезеп куелды. Төн буе пешерелгән ризыклар, зур-зур кабак бәлешләре өстәлләрдә урын алды. Эшчеләр, биючеләр килде. Бәйрәмнең оештыручысы Саба дулкыннары телерадио компаниясе. Бу кабак бәйрәмен башлап җибәрүчеләрдә, моны оештыручылар да, моның никадәр матур үтүенә җаваплы кешеләр дә без районыбыз журналистлары бит. Бигрәк тә Саба дулкыннары телерадио компаниясе хезмәткәрләре. Менә без быел 21 тапкыр инде шушы бәйрәмне әзерләдек. Һәм бу әзерләгәндә безгә бик күп булышучылар булды, әлбәттә. Без аны берничек тә үзебез генә башкарып чыга алмыйбыз. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургалиевич Миннехановтан башлана бу эш. Әлбәттә, ул моның спонсоры һәм ул безнең һәрбер оешма учреждение предприятиягә үзенең наказларын бирә. Ничек бу бәйрәмне үткәрергә, ничегрәк әзерләнергә һәм башкалар. Әлбәттә, районыбызның оешма учреждение предприятияләре бик зурлап, бик яратып әзерләнәләр. Карагыз әле мондагы төсләрне, мондагы матурлыкны, мондагы күңеллелекне. Республиканың бер генә районында да юк бит мондый бәйрәм. Бүген безнең белән шушы бәйрәмебезне уртаклашырга Лениногорскидан, Алабугадан, Теләче районыннан, Балтачтан, Кукмарадан әле мин шушы кешеләрне генә күрдем. Килделәр һәм алар менә шушы бәйрәмне өйрәнеп, үзләрендә үткәрергә дигән хыял белән яшиләр. Бик зур рәхмәт килгән кешеләргә, районыбыз халкына һәм безнең радио тыңлаучыларыбызга. Без бит бер генә кешене дә телефоннан я булмаса хат язып чакырмыйбыз. Без радио аша аларга әйтәбез, безнең бәйрәмебезгә килегез дип. Һәм алар безнең бәйрәмебезгә килеп җитәләр. Кабак бәйрәменең ел сайын бер истә кала торган ягы була. Быел ул Татарстан рәссамнарының кабак темасына ясаган картиналары иде. Әлеге эшкә 30 рәссам җәлеп ителгән. Бәйрәмгә килүчеләргә аларның картиналарыннан махсус күргәзмә тәкъдим ителде. Biz şuşu bayramını küttük, Kabak bayramını hem indi ressamlarımızga Tataristan Respublikası Ressamlar Birliği'ne şunu ilan verdik. Sabaha koytabız zu kurgazma bilen, Respublika kurgazması bilen Kabak temasına bağışlanan. Hem elbette bunu kurtarıp aldılar bizim ressamlarımız. Bunda Kozan, Elmet, Şallı, Tübenkama, Leninogorsk, Bugülme şehirlerinden katlaşan ressamların işleri. Buna şuşu bayramga ayrım ton bire bu kurgazma. Hem indi elbette o ressamlar kütüp duralar şuşu bugün reportajını bununla bulgan. Çünkü bizim de kuanım ayrım bayramga ton birdi bu. Halk kartinalarını korap veriyor, tuktap sıraşalar. Hem indi elbette bu birinci kurgazma buluna karamastan bunun devamı zor. Kilası yılga şuşu kabaktan pişken rızıklar bulaşacak. Kabak beleşleri, kabak bükkenleri, kabak butkalarından turgan naçırmaklar da bulaşacak. Hem bu kurgazma hazır kuşma bula bu ki her kozanga bunun ilanı Savada bulgan kabak beyleminden reportaj diye bu her girişecek. Kozan, Şallı, Elmet şu şehirlerge bu kurgazma kuşup girişecek. Ama lakin Sava sözü bilen. Байлар сабасында эшләүче мәктәпләр, балалар бакчалары, учреждениялар, районның мәдәният бүлеге коллективлары Кабак бәйрәменә елның-елында зур әзерлек белән киләләр. Эшләрен бик матур итеп тәкъдим итәләр. Быел аеручада гаилә, фәнни технологиялар елы булуга басым ясап, шул юнәлештә зур эш башкарганнар. Шушындый көз көне һава шартлары инде кышка таба барганда, менә иң матур бәйрәмнәрнең берсе уңыш бәйрәме дип әйтик. Шушы Кабак бәйрәме. Безнең дә бүген мәдәният хезмәткәрләре белән үзебезнең аерым үй алды ясадык бит инде. Күрәсез, гаилә елына багышланган. Һәрбер экспозиция ул гаилә елына һәм технологиялар елына багышланган. Монда безнең роботлар да бар бүген. Һәм инде әлбәттә гаилә иң мөһиме бит тормышта ул гаилә. Инде әлбәттә махсус операциягә дагы урын калдырдык. Анда инде безнең гаиләгә кайткан, ялга кайткан махсус операциядә катнашучы үзебезнең безнең илебезне саклаучылар бик күп урын алган ие. Бүген безнең монда барлык мәдәният хезмәткәрләре, безнең монда музейлар да бар, китапханәләр дә, сәнгать мәктәбе дә һәм клубларда актив катнаштылар. Килгәннәрнең барсына да зур рәхмәт. Менә бу бәйрәм ул бит район үзәгендә генә үтү белән тамамланмый. Шушында ясалган экспозициялар, алар барсы да экспонатлар, алар барсы дагы
алып кайтып, яңадан әле авыл клубларында, авыл китапханәләрендә дәвам итәчәк. Сәхнә бәйрәм дәвамында гөрләп торды. Районыбыз үзешчәннәре агит бригада коллективлары кабакка дан җырладылар. Ерак Лениногорск якларыннан килгән кунаклар да сәхнәдә чыгыш ясадылар. Бик ошады шушы бәйрәмдә безгә күреп, шатланып кайтып китәбез инде. Тәмле ризыклар авыз иттек. Кабактан ясалган бөтенесе, шундый матур, шундый мөлаем итеп халык та каршы алды безне. Рәхмәт яусын. Һәм инде үзебезгә шундый фикер туды, Сабалларда бик уңган халык яши икән. 60-70 килограммлы кабаклар үстергәннәр. Шушы хәтле күркәм бәйрәм бу. Миңа шундый ошады. Рәхмәт яусын. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Георгий Ибушев исә иң күп алкышларга лаек булды. Мин шаккаттым әле кабак бәйрәме, минем аның ише бәйрәмне күргәнем юк иде. Әле монда кабакларда карап йөрдем, мин 60 килодан артыклысы да бар икән. Минем авылда да бар кабак үстердем. Аларда менә моның хәттене алар 60 кило юк инде. Ничек дип әйтәсем килә, мин Сабада дөресен әйткәндә бик яхшы булмыйм. Ләкин менә килгән саен Сабаның үзгәргәнен күреп, аның матурлыгын күреп, чисталыгын күреп, менә ничектер күңелгә рәхәт булып китә. Кабак бәйрәменә район үзәге байлар сабасында эшләүче балалар бакчалары елның елында зур әзерлек белән киләләр. Моңа бакча коллективы гына түгел, әти-әниләр дә зур өлеш кертәләр. Тәмле ризыклары, бай күргәзмәләре, матур киемнәре, сәхнә осталыклары белән һәркемне шаккатыралар. Йөрәккә дә файдалы кабак минераллары, калий, магний бай менән инде кабак бай. Бу кабак бәйрәменә елдагыча зур әһәмият биреп, тырышып әзерләндек. Без инде быел кабакның файдалы ягын күрсәтәсе килде. Без төрле смузилар, соклар ясадык кабактан. Һәм инде гаилә елы, техник елына багышлап шулай безнең күргәзмәбез бар. Ул безнең ат кареты, даракеты дип атала. Безнең бу өстәлдә 45 төрле камыр ризыгы бар. Безнең тәрбиячеләребез бик тырышып, елдагыча бу камыр ризыкларын пешерделәр. Һәм инде шушы форсаттан файдаланып, мин үземнең коллективыма бик зур рәхмәт итәсем килә һәр өлеше кергән кешегә бу күргәзмәне ясауда. Гаилә елы уңаеннан без төп басымны шы елга ясадык, гаилә елына. Бүтән эшләгән әти-әниләр белән берлектә эшләдек. Бик зур рәхмәт аларга. Без Кыңгырау коллективы белән әзерләнеп чыктык. Менә гаилә елы буларак, гаилә илтерәге дигән фотозоны ясадык. Онда бик күп кеше фотога төште. Шулай кабак бәйрәме булгач инде аны символикасын да ясап куйдык. Шулай ук бик күп итеп пирожкилар пешердек, 600 штук пирожки пешереп, бүген инде менә сатуда биттеләр алар. Хәзер соңгы пирожкиларны алалар кешеләр. Шулай ук бик зур бәйлешләр, төрле тортлар. Быел үзенчәлекле буларак без кремнар да ясап чыктык. Кабак бит инде бик файдалы ризык. Ризыклары бик күп төрле, мантыйлар да бар я. Буларга өстәп без биткә сылый торган төрле кремнар тәкъдим иттек. Скраблар, аларны да кеше бик яратып алды. Районда эшләп килүче учреждениялар мәктәпләрнең кабак бәйрәменә әзерлеген жюри да уңай бәяләде. Саба йөзү бассейнының, Саба урта мәктәбенең оригиналь фотозоналары, Саба гимназиясының тәмле бәлешләре, күз явын алырлык итеп киендерелгән кабагы, сәләтле балалар мәктәбенең фото күргәзмәсе истә калырлык итеп эшләнгән иде. Социаль учрежденияларда читтә калмаган. Тургай приюты коллективы балаларны хезмәткә өйрәтеп үстерүне дә максат итеп куя. Үзләре үстергән кабактан күп төрле ризыклар алып килгәннәр иде. Мы готовились очень долго, с ребятами изготавливали поделки, здесь вы можете посмотреть. Также очень долго, тщательно готовили еду вместе с ребятами в нашей кулинарии. Принимали участие педагоги и сами дети. В течение года мы регулярно участвуем в выставках, фестивалях на уровне республики. Вот в дальнейшем собираемся также в Кайберцы поехать. В приюте и тыквы выращиваем, и кабачки выращиваем, также из дома приносим. Да, у нас есть огородство, есть теплица, где мы сажаем не только тыкву, и огурцы, и помидоры, лук, морковь, укроп. И дети сами выходят и работают. Кабак бәйрәмендә көн дә кояшлы, жылы булды. Симит авыл җирлегеннән килгән Кәҗәкәй дә бәйрәмне рәхәтләнеп тамаша кылды. Бик әзерләнергә вакыт булмады. Ял иткәндә генә звонить иттеләр дә бармыйсызмы абый дип авыл советыннан.
Айтам барам, риза болып барам дедім. Пенсияға шыққаш уақыт көп екен. Бір кезде алдым да, айтам үйретіп қарайым әлі. Еш уақытта мен шешмеден су тақшы тұрған едім. Етіні жегіп, айтам кезенде жегіп қарайым әлі. Бек бұл екен таңлайлар. Қабақны, кабаскені сатам. Мына бәйремге деген соқайлық сатыларып нете. Олар bağlar көрселер, міне yılmayalar üzerine. Soğadlık mine üzerinde sotlanıp yılmayıp niteler. Qabaq bayramın rayondaşlarımız da bik yarata. Bir-birsi bilen көрüşәләр, күңелләренә ошаган тәмле ризыклар сатып алалар, җыр биюләрне тамаша кылалар, зур кабакларны да шак катып килеп карыйлар. Өлкәнрәкләр өчен кабак бәйрәме ул әле бала чакны да хәтерләтә. Бик матур, бик күңелле бәйрәм. Башта төшәргә иренебрәк, илһамсызланыбрак торган идем. Кызым килеп керде дә, әйдәни кабак бөткәнне төшигәле, бер матурлыкны, ямьлелекне күреп менә гәле дип, шул хәтле илһамланып төштем. Ел сайын калдырырга тырышмыйм бу бәйрәмне. Башка төбәкләрдән кайткан кунаклар бәйрәмнең җылылыгын, халкыбызның кунакчыллыгын да ошатканнар. Эшебездә куллану өчен дә күпме идея бар монда дип Казан шәһәреннән кунакка кайткан укытучы Нурзия Нурижанова. Беренче мәртәбә шундый бәйрәмдә исеме дә Кабак бәйрәме, исеме җисеменә туры килә. Бик күп фотолар ясадык үзебезгә, алдагы эшебезгә файдалану өчен. Бәйрәм бик матур, искиткеч матур. Сабаларга уңышлар, күңелле яшиләр. Моннан соң да күңелләрен күтәрерлек зур уңышлар булсын. Бик зур рәхмәт. Кабак бәйрәме ахырында 10 номинация буенча җиңүчеләр игълан ителде. Иң зур кабак үстерүченең исемен игълан иткәнне халык ел сайын таралышмыйча көтеп тора. Сатыштан Илһам Гыйлманов 45 килограммлы, Тенекидән Язила Ибрахимова 62 килограммнан артык авырлыктагы кабаклар үстереп призерлар булдылар. Иң зур кабак үстерүче быел да Байлар сабасыннан Алиса Хадыева. Ул үстергән кабакның авырлыгы 92 килограмм. Тырышлык ел сайын кирәк инде ул. Табигатьнең условияларының күбәйеп тора. Быел кабак бик соң гына өлгерде дип әйтим инде. Июль ахырында гына кабак чыкты, и шул июль ахырыннан бирле генә үстерә башлады минем яны. Вакыт әз булды. Быелгысы яңа орлык, бу безнең Россиядә чыгарылган кабак сорты дип әйтик инде орлыгы. Ул былтыргы кабаклар кебек андый масштабта вес ала алмый, набирать алмый инде в общем. Бу максимальный весы менә шушы кабакның, шушы сортның 350 килограмм ялгышмасам. Бу безнең Россия шигендә дип әйтик инде, Россиядә. Былтыргы сортлар минем Атлантик гигант дигән сорт, ул инде тонна, 1 тонна тирәсе аның рекорд Россиядә. Әйе. Соңыннан бар халык каршында иң зур кабакны ярдылар. Аның орлыклары да ире, тук булуы белән гадәти кабаклардан аерылып тора. Теләгән һәркем ул орлыкларны сатып алды. Димәк, алдагы елларда да райондашлар ярыша кабак үстерәчәкләр дигән сүз һәм кабак бәйрәме дә үткәреләчәк. Өлкәннәр көне якынлашканда районыбызда Автобабай 2024 бәйгесе оештырылды. Чара 25 сентябрь көнне үтте. Анда 60 яшьтән өлкән ир-атлар һәм башка еллардан аермалы буларак бер хатын-кыз катнашты. Сюжетка күз салыйк. Шушы ярышта без правилаларын белгәнчәбез компьютерда. Аннан соң инде бүтәнбез бергә шушы агроклиентның площадкасына барып, фигурный важный автомобиль бирәбез инде. Кем шушы правиланы шишә һәм инде важныйда беренче урынга без шул бабайны алып барабыз республиканский ярышка. Быелгы Автобабайда барлыгы 9 ир-ат катнашырга теләк белдергән. Күпчелеге һәр ел үзен сынап караучы тәҗрибә туплаган шоферлар. Бәйге шарты буенча катнашучылар иң элек юл йөрү кагыйдәләрен белүен күрсәтте. Рафис Абый Гайфиев бәйгедә 3нче елын катнаша. Минем өчен кодада катнаулар инде 75нче елда уканым шоферлыкка шул вакытта. Бигә беләдем, менә яңа знатлар кергән, яңа кагыйдәләр. Бүтән шартына бик өлгердем, ну нормально, бер була. Конечно. Икенче этапта Автобабайлар Оргама картодромында Змейка, параллель парковка, гараж, стоп-линия махсус күнегүләрен ясап, үз машиналарында Макси мини классында йөрү усталыкларын күрсәттеләр. Менә бүген кояшлы матур көндә, өлкәннәр көненә багышлап, елда үткәрелә торган Автобабай конкурсы уздырыла. Бу конкурс инде безнең өчен үзеңне
bir кат яңадан сынау кебегрәк тыела инде. Юл культурасын арттыру максатыннан аңайны без күпмедер дәрәҗәдә әзерләнеп киләбез һәм үзебезнең белемнәребезне шунда тикшерәбез. Бу безнең районда традициягә әйләнде. Бик матур күренеш. Хәзер инде безнең юлларда машиналар күп, каттаулана. Анда хәрәкәт без инде өлкәннәр анда хәрәкәттә булган үзгәрешләрне белеп торырга тиеш. Шуңа күрә бу юнәлештә үзебез эшләргә тиеш булабыз инде. Яшь барган саен безнең дә ялгышлыклар артырга мөмкин инде. Менә шулар булмасын өчен үзеңне һәрвакыт югары әзерлектә торырга тырышабыз инде. Барлык өлкән яшьтәге ир-атларына, хатын-кызларына шушы киләсе бәйрәм белән чын күңелдән котлыйбыз. Аларга юлларда һәрвакыт имин юллар, бер-берсенә хөрмәт белән карап йөрсеннәр иде. Кагыйдәләрне үтәп, яңа чыккан кагыйдәләрне игътибарга алып, һәрвакыт инде үтәп йөрүләрен юлларда телибез бәйрәм белән. Гомуми күрсәткечләр буенча Габит Куддусов 3-нче, Рафиз Гайфиев 2, Наил Исмагыйлев быел да 1-нче урынны алды. Бәйгенең шарты буенча анда хатын-кызлар да катнаша. Быелгы яңалык та шул иде. Автоледи бәйгеләрендә җиңү яулаган Әлфия Мөбаракова әлеге категориядә үтүче ярышта да сынатмады. Яхшы күрсәткечләргә ирешеп, пьедесталга күтәрелде. Районның автоинспекция бүлеге җитәкчесе вазифаларын вакытлыча башкаручы Илнур Насыйбуллин катнашучыларның барысына да истәлекле бүләкләр тапшырды. 3 октябрь көнне Казан шәһәрендә бәйгенең республика туры узачак. Бүген 27 сентябрь тәрбиячеләр һәм мәктәпкәчә тәрбия хезмәткәрләре көне. Күренекле галим, мәгърифәтче, язучы Ризаэддин Фәхретдин безгә мәңге онытылмаслык шундый нәсихәт язып калдырган. Бала чактан алынган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмас. Бу бөек сүзләрнең асылына төшенсәң, балалар бакчасында эшләүче тәрбияченең нинди җаваплы эш башкаруын аңларга була. Һөнәри бәйрәмнәре якынашкан көннәрдә без Шәмәрдән бистәсендәге Теремок балалар бакчасы белән таныштык. 92 балага исәпләнгән Теремок балалар бакчасы 2015 елда эшли башлый. Бүгенге көндә биредә 27 кеше хезмәт куя. Һәр көн иртәнге зарядкадан башлана. 2016 елдан психолог булып эшләүче Илмира Кошкина физкультура укытучысы да. Гимнастика кичкенәләр төркеменнән алып, мәктәпкәчә әзерлек төркемендә уза. Гимнастикада балалар бик теләп катнашалар. Иң беренче өлеш безнең күнегүләр ясау. Икенче өлештә инде без уеннар уйныйбыз. Балаларга гимнастиканың бар өлеше дә бик ошый. Алар бу гимнастиканың мөһимлеген, үзебезнең тәнебезгә файдалы икәнен бик аңлап, бик тырышып шөгыльләнәләр. Хәзерге заман балалары интеллектуаль уеннарны ярата, шөгыльләрнең дә интерактив форматта узучыларын көтеп ала. Уртанчылар төркеме тәрбиячесе Гөлназ Әскәрова балалар бакчасы ачылганнан бирле хезмәт куя. Югары категорияле белгеч, аның тәрбиясендә 23 бала бар. 2022 елда район күләмендә үтүче ел тәрбиячесе конкурсында катнашып, җиңү яулый. Башы педагогиятен тәмамлагач, мин тәрбияче булып, Теремкәй балалар бакчасына эшкә кирдем. Тәрбияче эше ул минем өчен горурлык. Чөнки мин балаларны яратам. Район, республика күләм бәйгеләрдә актив катнашам. Безнең балалар бакчасы әти-әниләр белән эшне дә бик югары дәрәҗәдә алып барам. Ата-аналар ярдәмендә республика күләм туган телне үстерү буенча мин грант тоттым. Әлбәттә, без әти-әниләр ярдәмендә башкарып чыктык бу эшне. Алдагы көндә дә әти-әниләр белән бергә, бердәм булып, исән-сау эшләргә язсын. Үземнең хезмәттәшләремне, коллегаларымны бәйрәм белән котлап китәсем килә. Барыбызга да сабырлык, исәнлек, саулык, бердәм булып, бергә тату эшләргә язсын.
Бәхетле балачак һәм һәр сабыйның киләчәк тормышы аны кичкенәдән тәрбия кылышуның зирәклеге, сабырлыгы һәм игътибарына бәйле. Һәр баланың күңел дөньясын аңлап, йөрәгенә ачкыч таба белү зур тырышлык һәм эчке тоемлау таләп итә. Хәзерге заман балалары кызыксынучан, чит телләрне дә кичкенәдән өйрәнәләр. Гөлшат Апаева балаларны инглиз теленә өйрәтә, тәрбияче булып та эшли. Мин 2016 елдан бирле инглиз телен шушы балалар бакчасында алып барам. Инглиз теле безнең 3 яшьтән алып барыла. Дәресләр, шөгыльләр кызарак булсын өчен без күбрәк уен формасында алып барырга тырышабыз. Ел саен инглиз теле фестивалендә призлы урыннар яулыйбыз. Музыкаль уеннар тәрбия чарасының мөһим өлеше. Без кергәндә мәктәпкә әзерлек төркеме балалары белән музыка җитәкчесе Анна Захарова шөгыльләнә иде. Бердәм коллективның һәр хезмәткәре хакында озаклап сөйләп була. Алар үз эшенең фанатлары, балаларны üzелеп сөюче кешеләр. Беренче тапкыр балалар бакчасына килгән әниләрне тынычландырып, әниләрчә назлаучы, адаптация чорын төрле психологик алымнар белән җиңеләйтүчеләр дә алар. Теремок балалар бакчасы 2022 елда иң яхшы билингваль балалар бакчасы дигән грант тотып, 500 мең сумлык сертификатка ия була. Җитәкчеләре Гөлнара Каримова 1986 елдан тәрбияче булып эшли башлый. 2019 елдан Теремок мөдире. Мин тәрбиячеләребез турында бик күп сөйләрим. Чөнки алар безнең иң яхшылары. Безнең белән бергә 15 елдан бирле эшли башлаган тәрбиячеләребез яшьлек генә килгәннәр, менә хәзер инде алар хайран, эшкә өйрәнеп киләләр. Алар инде бәйгеләрдә дә катнашалар. Алар ата-аналар белән дә бик әйбәт эшлиләр, тыгыз элемтәдә. Барлык тәрбиячеләрне һәм коллегаларны бүгенге бәйрәм белән котлыйм. Аларга исәнлек, сәламәтлек, тагын да күбрәк уңышлар яуларга телим. Тагын да инде әйтеп китәсем килә, гаиләләрендә тыныч булсын, якыннары, балалары исән-сау булсын. Чөнки шундый гаиләдә тыныч булганда гына рәхәтләнеп, тыныч күңел белән эшкә киләләр безнең тәрбиячеләребез. Инде яңадан-яңа уңышларга ирешерләр дип ышанып калам. Тәрбияче ул балаларның иң кечкенә шатлыкларын да зур итеп күрә белүче. Үзе галимгә тиң һөнәр иясе. Бәйрәмнәре котлы, эшләре уң булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, Атна информацион программасын дәвам итеп, коллегаларыбыз әзерләгән сюжетны тәкъдим итәбез. Контрактник с позывным РУФ управляет дроном всего несколько дней. БПЛА – это часть военной подготовки, которую боец проходит под Казанью. На курсы РУФ попал после подписания контракта. Это очень важная информация, она спасает жизни, что по тактической медицине, что по боевой подготовке, что по управлению БПЛА. В любом случае курсы обязательно нужно проходить, это спасает многие жизни. Контрактник Батон срочную службу не проходил. Для него все впервые. Считает, что эти курсы боевой подготовки жизненно необходимы. Вот пошлите меня в бой, вот, который не после курсов до курсов. Я им буду как веслом. Ну и что, много я прожил? Нет. Здесь дали мне то, что я должен знать. Люди едут с других регионов сюда, чтобы хоть вот башку себе что-то получить. А почему они едут сюда? Никто не спрашивал. Там нет этого. Останавливаю и опять поворачиваю. Знакомство с дронами начинается с теории. Нужно знать, как устроен летательный аппарат, уметь поднимать его в воздух и управлять. Уничтожать цели с помощью БПЛА бойцы учатся на практике. Надо уметь использовать все со всех сторон. Надо уметь использовать и ту технику, которую противник владеет точнее, чтобы в случае захвата можно было тоже применять. Помимо управления дронами, на курсах учат стрелять, оказывать первую помощь, ориентироваться на местности. Мне дали базу, элементарную базу. Меня ранило, я знаю хотя бы, как пережгутоваться, как себя вести, сколько секунд у меня на это. Никто же не знает. Его ранило в ногу, он думает, что у него есть там много времени. Нет, всего лишь 12 секунд за то, чтобы выжить.
Курсы проходят под Казанью на протяжении 5 дней. Для контрактников они бесплатные. По окончании обучения бойцы отправляются в зону СВО. После 5 дней обучения это слаженная команда, единая семья, боевые подразделения. И мне очень приятно видеть, что они готовы к выполнению задач в особых условиях. Хәзер спорт яңалыгы. 21 сентябрь көнне Собаның Оргамак картодромында традицион Милләтләр кроссы 2024 йөгерү ярышы булып узды. Жылы кыяшлы һава торышы үзүк ярышка килүчеләргә көч дәрт өстәде. Спортчыларны Соба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов сәламләделәр. Йөгерү ярышында балалар бакчаларына йөрүчеләр, мәктәп укучылары, оешма, учреждение коллективлары, гомумән йөгерү спортын үз итүчеләр катнашты. Йөгерүчеләрнең һәрберсе үзенә тиешле дистанцияләрне узганда җитезлек, ихтыяр көче күрсәтте. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген сезгә җиткерергә тиешле районыбыз яңалыклары менә шулар иде. Ә мин сезнең белән кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырмын. Атна информацион программасын экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз.